Исламов крестьян фермер хуҗалыгы быел 2 комбайн, 4 МТЗ тракторы, 2 КАМАЗ машинасы, пресс-подборщик, ургычлар сатып алган. Булардан тыш шәшү һәм җир эшкәртү агрегатларын да яңартканнар. Хуҗалыкта бүген ындыр табагы хуҗалыгын төзү бара. Будай салырга барлар һәм будайны эшкәртү комалары безнең төрле урында иде. Берсе эшкәртүе шулпан хуҗалыгында булса, ниләре амбарлары төрле җирдә иде. Шуны күздән тотып инде Илгиз Закиевич менә шунда бер җирдә генә эшләрлек иттереп төзергә булды. Зернотоковое хозяйствода, будай эшкәртүдә һәм будайны саклау биналарында. Сәгатенә 80 тоннадан артык ашлык киптерү куәтенә ия булган Польша киптергече сатып алганнар. Аның янәшәсенә сәгатенә 100 тонна бөртек чистартырга мөмкинлек бирүче ЗАФ агрегаты урнаштырырга планлаштыралар. Территориядагы ташландык 3 торакны төзекләндереп, икмәк белән тутырып куйганнар. Янәшәдә генә яңа технология белән өр-яңа складлар төзелә. Каркассыз андый ангарлар әлегә безнең районда юк икән. Вот такое сооружение 80 метров на 18, получается 1460 квадратных метров. Оно возводится в течение 2 недель, не считая бетона. Еще бетонные работы, ленточный фундамент, он заливается в течение недели. Ангарның идәне яхшы сыйфатлы юл плитәләреннән җәелә. Анысын хуҗалык үз көче белән башкара. Алдан төзелгән бер ангарны быелгы ашлык белән тутырып та куйганнар. Бер ангарга 3000 тоннага якын ашлык кредит төзүчеләр. Агромастер компаниясе ихатасында да шундый ук ангар төзергә планлаштыралар. Анысы авыл хуҗалыгы техникасын саклау өчен булачак икән. Әлфинур Ногманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе.